Дуслар, беләсезме? Фәрхәт тагы югалды. Ярар инде шаярта, менә ул. Тара-бара. Башлыйк. Сез яшь автомеханикны күргәнегез бармы? Эй, шундый сөйкемле бала. Хәзер ул сезгә чын автомеханик икәнен күрсәтәчәк. Чын автомеханик. Дөресен генә әйткәндә, кызык түгел. Хөрмәтле әти-әниләр, саклагыз үзегезнең балаларыгызны күфер сүзләрдән һәм шундый кешеләрдән. Дуслар, хәзер без күчәбез колга белән сикерү ярышына. Димәк, спортсмен жүгерә, сикерә һәм бу егет әле бер-ике атна бәдрәфкә йөри алмас. Шул моментта нәрсә уйлаган микән ул? Ләкин бу сүзләр күп видеога туры килә. В одном лице я не ожидал никак. Әгәр сез авылыгызда аквапарк ачарга телисез икән, менә сезгә шәп идея. Әгәр сезгә экстрим кирәк икән, менә булай эшләп карагыз. Azon, akkor igen, de nem úgy. Akkor lehet, hogy veszi. Ennek itt alul van a számlálója. Nem látom, nem számláló. Jó is! Авылыгызда аквапарк ачам дигәнсез икән, сак булыгыз. Кешеләрнең сәламәтлеге өчен сез җаваплы. Nem látom, nem számláló. Афәрин сәхифәсе. Һәм бүген безнең кунакта Рөстәм абай Маликов. Кыскасы, үзегез карагыз. Рөстәм абай, менә Мусаны кире кайтасы киләмсең? Аның исәбе бармы? Казанга кайту. Үзе кайтам ди инде, әлбәттә. Кайтам ди. Сез? Ну, минем аны кайтарасы килми. Ни өчен кайтарасы килми? Беләсезме, майлап кына җайлап кына әйткәндә, монда бездә күтең белән кадак суырсаң да нитеп булмый, ярап булмый. Менә әйтте. Рәхмәт сиңа, дустым, караган өчен. Языл безнең YouTube каналына һәм контакттагы төркемгә. Шул. Сау бул. Күрешербез. Без төрмәдә. Әгәр сез авылыгызда аквапарк ачарга телисез икән. Башлыйк.